узган гомер, үкенүләр кайчак искә төшә. Беренче кат түгел, нигә шулай? Эреп капмый гына авыз пешә. Алдан белгән булсаң түшәгендә, җәер идең йомшак иттереп, эшләр идең эшне җиренә кадәр, бөтен йолаларын китереп. Тик ахырдан, ой-һой үкенәбез, инде узган була чарасы, бик күп түгел дә бит югыйса, гамәл белән үкенеч арасы. Күп тапкырлар ишетсәк тә инде, үкенерсең уйлап уйларын, күпме генә тырышкан да кайтарырга, җитми инде бүген кулларын. Башларыма төшкән хәлләрдән соң килеп туган минем бу язма, гыйбрәт булсын дип кенә яздым. Ошамаса башка мин язмам. Автор Гөлнур Галимова.